Соңгы көндә районда шәшү эшләре темплары сизелерлек артты. Язгы шәшү 24,007 гектар майданда башкарылды. Бүгенге көндә Урожай токымчылык заводы, Урал җәмгыяте, Маяк, Куйбышев исемендәге, 22нче партсъезд исемендәге Илеш кооперативлары механизаторларында иң яхшы күрсәткечләр. Язгы шәшү структурасында бүген сабан бодае һәм арпа өстенлек итә. Алар 7444 һәм 11510 гектарда шәшелгән. Кырларда техника гөрелтүсе. Табын түренә узасы икмәккә нигез салына. Кыр батырлары ал-ял белми хезмәт куя. Ниһаять, янәдән соңгы 5 көнлеккә нәтиҗәләр ясалып, җиңүчеләр билгеләнде. Исемлектәге барлык уңганнар Урожай токымчылык заводы җәмгыятеннән. Шәшүдә Айдар Бикчурин Фергюсон тракторында 419 гектар майданда эш башкарды. Шулай ук шәшүдә Денис Фазлыев МТЗ 1221 тракторында 318 гектар майданда хезмәт куйды. Культивациялауда Тахир Нурдинов К744 тракторында 334 гектарда. Кәтүкләүдә Рәмил Нурдинов МТЗ 1221 тракторында 434 гектар майданда эш башкарып, пьедесталның югары баскычларына ирештеләр. Барлык җиңүчеләрне тәбрикләп, эшләрендә уңышлар теләп калабыз.